Татар эстрада сәхнәсендә алар бер юлы кабынды. Матур, үзенчәлекле тавышлы, шибәр һәм мөлаем, һәр җырын хит дәрәҗәсенә җиткереп башкарырга сәләтле Гүзәл Уразова һәм Илһам Шакиров исемендәге иң дәрәҗәле татар җыры бәйгесенең гран-при иясе Илдар Хакимов моңнары тамашачыны тиз арада әсир итте. Гүзәл һәм Илдарны кавыштырган хәерле сәгатьләр татар сәхнәсен тагын бер җырчы парга баетты. Уртак иҗат җимешләре концертлары гөрләп бара, мәхәббәт җимешләре эш сабыйлары үсеп килә. Халык аларның икесен дә бер бөтен итеп кабул итә. Илдарны күрсә, Гүзәлне эзли, Гүзәлне очратса, Илдар кая соң дип юксына. Бу матур искитмәле талантлы пар һәр вакыт үсештә. 13 ел рәттән Гүзәл Илдар җыр театры тамашачыларына кабатланмас зауыклы программалар бүләк итүдән тыш, интернет челтәрендә дә һәр вакыт актив эш алып баралар. Аларның Гүзәл Уразовадан видео котлау, челлендж проектларын меңләгән тамашачы зур кызыксыну белән карый. Хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, без бүген яраткан җырчыларыбыз Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова һәм якташыбыз Илдар Хакимовның көннәре Уфада ничек уза икән, шуны тикшереп йөрибез. Бүген аларның кичтән күп санлы тамашачыларның соравы буенча Яшьләр мәдәният сараенда концертлары көтелә. Әмма инде концерт башланыр алдыннан аларның бихисап эшләре күп Уфабызда. Менә беренче нокталары аларның килеп җиттеләр инде хәзер. Юл иминлеге Дәүләт инспекциясе җитәкчесе Гилмудинов Динар Загит улына килделәр. Алар ниндидер мәсьәләләр шишергәме, сораулар бирергәме, нәрсә турында сөйләшләр икән алар? Әйдәгез әле бергәрәп күреп китик әле. Наша служба и опасна и трудна. Башкортстан Республикасының юл хәрәкәте хәвефсезлегенең баш дәүләт инспекторы полковник Гыйльмудинов Динар Загит улы артистларыбызны чакырып, алар белән якыннанрак танышып, иҗатларына кагылышлы сораулар яңгыратып, юл хәрәкәте кагыйдәләрен саклаулары турында кызыксынды. Артистларыбыз һәр вакыт юлда йөрү сәбәпле аларга һәм аларның тамашачыларына, гомумән халыкка руль артында ашыкмыйча, игътибарлы булып, юл хәрәкәтләре кагыйдәләрен бозмыйча исән-имин йөрүләрен теләде. Илдар, Гүзәл, сез бит инде әйтеп киттегез, сез күп вакыт хәзер үзегезнең машинагызда йөрисез дип әйме. Сез алмашлап йөрисез мәллә Гүл Илдар руль артындамы? Мин ишеткәнем бар, Гүзәл дә еш кына руль артында утыра, гастрольләр вакытында дип. Күңел тулса утырам. Ну, процентлап алганда 98% мин йөрим, 2% Гүзәл йөри. Шуңа күрә Гүзәл йөрми түгел. Шәһәрдә булганда үз эшләре белән ул бик рәхәтләнеп чыгып китә. Инде гастроль вакытында күбесенчә мин йөрим. Ни өчен дигәндә, минем Гүзәлем ул рәхәтләнеп ял итеп барырга тиеш. Ул халык алдына ял иткән көенә энергия белән чыгарга тиеш. Шуңа күрә мин аны инде жәллим. Шуңа күрә бердә аны руль артына утыртканым юк. Худайга шөкер, менә шулай җәйләп кына йөрибез. Ашыкмыйча гына йөрергә тырышабыз инде. Кайсы бер чагында бәлки буладыр, теге ашыккан вакытларда, ләкин акыл белән генә йөрергә кирәк. Диккатьне һәр вакытта да сакларга кирәк. Бүтән якны күрергә тиешсең. Күрә сезнең сорау. Бүген бит инде ашыгасың икән юлга, димәк, сиңа 1 сәгать булса да алданрак торып, шушы юлга чыгасың бардыр дип уйлыйм. Чөнки менә ашыккан вакытта һәр вакыт җитмәй. Шуңа күрә без хәзер инде шундый кагыйдәләр алдык үзебезгә. Без һәр вакыт 1 сәгатькә булса да алданрак чыгып китәргә тырышабыз һәм исән-имин запас калдырып, матур гына барып җитәргә. Чөнки чыннан да юлда машина күп, сүз дә юк, бөтен кеше юлда йөриләр. Кагыйдәләрне бозмыйча гына матур итеп исән-имин барып җитәсең килсә, әз генә вакыт калдырып, бөтен нәрсәне расчетта ясап эшләсәң, исән-сау йөрергә мөмкин, Аллага шөкер. Гүзәл, менә син үзең ничә ел инде руль артында йөрисең? Минем стаж 2004 елдан бирле. Хәзер 13 ел була инде, 13 ел. Аллага шөкер, тфу-тфу, бәрелеп, сугылып, кирәкмәгән җиргә кирип, алай йөргәнем булмады. Машиналарыбыз бик күп булды. Бүгенге көндә дә йөрим, зур машиналарда йөртә алам. Шуңа күрә миңа бу бик ошый. Бер вакытта да теге кирәкмәгән кызыл знакларга шикереп китеп, кирәкмәгән кирпечләргә кирип йөргәнем юк. Юл кагыйдәләрен бозырга яратмыйм.
Әмма ләкин шул ук вакытта мин тизлекне дә кайвакыт яратам, мөмкин булган җирдә генә. Шуңа күрә менә Аллага шөкер йөрим. Сөйләшмәгез, руль артында hands-free кулланыгыз. Bluetooth'лар бар хәзер телефонда, машинада да бар. Куегыз, рәхәтләнеп, карап сөйләшсәгез дә игътибарыгызны югалтмыйча шулай бар, дуслар. Һәм әйтәсем килә, үземнән чыгып, менә булды шундый очрак, әле генә туры эфирда бер бала бәрелеп, юл кагыясына эләгеп, Инде нинди прямой эфир инде, менә шундый туры туры эфир булмый бит. Зинһар, безнең булай да Аллага шөкер барып җитсәк, туры эфирларны анда да эшләп була. Юл өстендә андый эш эшләү кирәкми, телефоннан сөйләшү кирәкми. 2 секунд Ул вакыт. кирәкле әйбер түгел. Hands-free бар, бүгенге көндә мөмкинчелек, Wi-Fi эшләп тора, Аллага шөкер, Bluetooth'лар эшләп тора. Бер-беребезне саклыйк, дуслар, яклыйк. Ошрагансың бергенем, бәхет бүләк итәргә, ачып күңел пәрдәсен, ягымлы итеп дәштем. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Син күкләренең йолдызы, көннәремнең аязы, назга тулы йөрәктә кушылды синең көйгә. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Бер-ике сүз белән тагын Туган тел телеканалының тамашачыларына юл кагыйдәләрен саклау буенча теләкләрегез. Мин инде үз теләкләремне әйттем. Мин уйлыйм, бу тапшыруны караган кешеләр барсы да безне аңларлар. Без бер эшне эшлибез, бер шәһәрләребездә яшибез, бер юлларыбызда йөрибез. Кунакка йөрешәбез, Кунакка йөрешәбез, Башкортстаннан безгә, Татарстанга килегез, без сезгә киләбез, дус яшик, тату яшик, бер-беребезгә номерларны күргәндә юл бирик. Без Башкортстанга килгәч, безнең 116-ны яратып кабул итеп, юл бирсеннәр, без дә шулай эшләрбез. Шуңа күрә матур яшик, без нык булсын, матур булсын. Без бер гаилә кебек, татарлар, башкортлар рәхәтләнеп, менә шулай бер-беребезгә кунакка йөрешеп, матур итеп, юл кагыйдәләрен бузмыйча яшик дип әйтәсем килә. Туган тел тамашачыларын без яратабыз. Без һәр вакыт сезнең өчен тырышып эшлибез. Менә шулай Уфаларга килдек бүген үзебезнең концертыбыз. Сезне һәр вакытта үзебезнең концерт залларыбызда көтеп калырбыз. Сезгә яратып хезмәт итүче Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова һәм мин Илдар Хакимов һәр вакытта сезнең сагыгызда булырбыз. Без һәр вакытта сезнең өчен эшлибез. Динар Загитова, менә безнең халкыбызга, безнең Туган тел телеканалының тамашачыларына сез нинди киңәшләр бирер идегез юл кагыйдәләрен саклау буенча? Менә бүген Илдар белән Гүзәл килде кунакка. Без очень шатбыз, что алар килделәр, и алар безнең волнада. Алар әйтәләр, чтобы бөтен кеше соблюдать правила дорожного движения, и бөтен артистлар, бөтен кешеләр килсеннәр концертларга, самое главное, жив-здоровлар булсыннар. И без менә просто радуемся шундый кешеләргә, которые безне аңлыйлар, и самое главное, әйтәләр кешеләргә, чтобы аны эшләсеннәр. Без беләбез бит, что артист кешеләр алар знаменитый кешеләр, кеше карый аларга. Вот поэтому безгә очень приятно, что безнең белә за то, что безопасное дорожное движение прежде всего безгә кирәк кешеләргә. Дусларым, Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов юл иминлеге дәүләт инспекциясе бинасыннан чыктылар. Һәм инде аларның тагын бик кызыклы эшләре көтеп тора. Әйдәгез безнең белән эксклюзив кадрлар көтә сезне, дусларым. Бергәләп. Хөрмәтле тамашачыларым, без Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов артыннан күзәтеп кенә йөрибез бүгенге көндә. Һәм инде бергәләшеп Химиклар мәдәният сараеның ял паркына килеп җиттек.
Монда бүген бик матур бәйрәм. Алай гына да түгел, Өмет аллеясында бүген агачлар утырту эше башкарылачак. Әлбәттә, инде безнең яраткан артистларыбыз үзләренең куллары белән, изге теләкләре белән агач утыртырга дип килделәр. Бергәләп карап узырбыз. Безнең белән бергә булыгыз. Әйдәгез, безнең үзебезнең табигатыбызны бергә үстерик, агачларыбыз да үссен, балаларыбыз да үссен, матур булыйк, барыбыз да исән сау булыйк. Бергә яшәргә булсын шулай, менә шулай тату итеп. Рәхмәт сезгә. Хәерле көннәр телим барчагызга. Башлыйбыз, дуслар, башлыйбыз. Якыннар дуслар җыелса, дөнья түгәрәкләнә. Теләкләренең изгесен бүген сезгә телисе килә. Бергәләп сәламәтлек, саулык ташып торсын. Иләрегез һәрчак байкал булсын. Шатлыкта, бәхеттә, бу яңгы җирдә татулыкта яшәргә. Сәламәтлек, саулык ташып торсын. Иләрегез һәрчак байкал булсын. Шатлыкта, бәхеттә, бу яңгы җирдә яшәргә. Безгә яшәргә. Хөрмәтле дуслар, менә Гүзәл Уразова берсеннән-берсе матур моңлы җырларын бүләк итте. Җыелган халкыбызның инде кайфы тагы да күтәрелде. Яз да, кояш та безне үзенең җылы нурлары белән җылыта. Һәм инде әйдәгез бергәләшеп без Өмет аллеясына юлланабыз. Күзәтәбез артистларыбызның ничек агач тотканнарын, бергәләп бу изге эшне күзәтеп китик әле. Киттек. Төбенә су саласы бар. Чукыдыгыз икән, төбенә бер чиләк су саласыз. Аңа агачка җиңелрәк була үсеп китергә. Шуңа күрә төрле яктан тамырларын бик бүкләмичә, йомшак кына итеп, бездән үрнәк алырлар дип һәрберсе чыгып икешәр агач утырса да, беләсезме, күпме агач була. Шуңа күрә безнең хавабыз читтәрәк була, сулар хавабыз. Илдар, менә шундый татар халкында әйтем бар бит инде. Ират кеше ул ис алырга тиеш, ул үстерергә тиеш һәм агач тотырга тиеш. Ансы өчен борчылмыйбыз. Агач утыртабыз, өйне салырбыз, Алла бирсә. Ходай тәгалә бирсә. Алла бирсә, амин, шулай булсын. Гүзәл, ә син гомумән бакча эшләрен яратасың? Бакча эшен мин бик яратам, чөнки без эшләп үстек. Авыл балалары, унутасы килми, авылга кайтасы килә. Бәрәңге булса да утыртып китәсе килә кайвакыт инде. Ә бүген теге агач утыртудан башладык, инде сезонны ачып җибәрдек дигәндәй. Шуңа күрә Алла бирсә әле авылга да юл тотырбыз. Май бәйрәмнәре алда тора бит әле. Картәнинең зур бакчасы бар, аннан соң Илдарларда бакча. Шуңа күрә теге шәһәрдә булырга да бик күп туры килми. Шуңа күрә үзебезнең бакчаны әлегәчә булдырмаган идек. Әмма менә киләсе елларда уйлап торабыз инде үзебезнең дә бакчабызны, өебезне, йортыбызны булдырырбыз дип. Һәм шунда Алла бирсә агач утыртырга язган булса, утыртырбыз анда да. Ярый, Алла бирсә, амин, амин, шулай булсын. Утыртырга язсын, Илдар булса. Юк, булса икенчесе булды. Икенче агачны утырттык, киттек. Молодцы, ребят. Илдар, гомумән синең дә тормышыңда агач тоткан очракларың булгандыр, бу синең беренче агачларың түгелдер? Юк, без менә мәктәптә укыганда безне бер 5 ел сайын яз көне агач утыртырга алып чыгалар иде. Зур күләмдә утырта идек. Көненә ничә агач утыртылып икән хәтерләмим. 1000гә якын булгандыр. Һәрбер кеше менә шулай утыртып чыга идек. Шуңа күрә агач утырткан бар, рәтен беләбез. Күптән утырткан юк. Менә ел сайын утыртып булмый, ләкин шулай да утыртырга тырышабыз. Ничек дигәндә, ул яңа агачка яңа тормыш бирү, үзебезгә дә чиста һава булсын. Яхшы эш белән яхшы эшләп куйсаң, үзеңә дә ничектер күңелеңә рәхәт булып тора бит. Менә шулай, хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, без сезнең белән бергәләп яраткан артистларыбыз Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов белән Химиклар мәдәният сараеның ял паркында, Өмет аллеясында агач утырту күренешләрендә күреп киттек. Һәм инде безнең көнебез алар белән бергә бик күңелле дәвам итә. Берничә сәгатьтән аларның хәзер Яшьләр мәдәният сараенда чагу көтүп алынган күп саны тамашачылар соравы буенча оештырылган концерты көтелә, дусларым. Әйдәгез бергәләп, әлбәттә инде концерттан да без сезгә кызыклы репортажны түземсезлек белән әзерләргә керешәбез. Хөрмәтле тамашачыларым, вәгъдә иткәнебезчә,
Яшьләр мәдәният сараенда озакламый Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимовның чагу позитив күңелле тамашасы башлана. Алар килеп җиттеләр. Без әлбәттә алар артыннан, сәхнә артында ничек итеп алар үзләренең концертларына әзерләнәләр икән. Киттек бергәләп. Сезнең бит инде бүген шундый иштәлекле бай көн булды, кайларда гына йөрмәдегез, нинди генә изге гамәлләр кылмадыгыз. Һәм хәзер берничә минуттан сезнең тагын концерт тамашасы башлана. Көчегез калдымы, хәлегез бармы? Хәл җыеп кына йөрдек бит әле бүген. Табигатьтә йөрдек, күпме саф һава суладык дигән кебек, күпме кешеләр белән очраштык. Юк, чыннан да хәл бик яхшы, Аллага шөкер. Безнең концерт бирерлек, әле 2 концерт бирерлек хәлебез бар бүген. Шуңа күрә кайгырмагыз, менә дигән концерт булачак Алла теләсә. Без тырышабыз. Барсы да яхшы. Чыннан да көн бик нәтиҗәле булсын инде Алла бирсә. Теге күп кешеләр белән дә очраштык, агачлар да утырттык дигән кебек. Сез безнең белән булдыгыз. Рәхмәт сезгә, безгә биргән игътибарыгыз өчен. Без инде Туган тел каналын бик хөрмәт итеп, яратып, менә шулай монда килгән саен үзебез белән чакырабыз, каябыз барабыз. Сез дә шунда булырга тиеш, чөнки сез безне тамашачы белән якынайтып торучы бердән бер музыкаль телеканал безнең шушы Башкортстаныбызда. Шуңа күрә сезгә зур рәхмәт, уңышлар булсын. Иң мөһиме, әйбәт булсын, барсы да эшләрегез уң булсын, тамашачыларыгыз күп булсын, җырлап бергә яшәргә булсын. Амин, Гүзәл. Ә менә шушы көч хәл бар дигәнгә әйләнеп кайтсак, әйме, чынлап та син менә илһам чыганаклары синең кайдан ничек килеп чыга? Син бит үзең җырларда иҗат итәсең, җырлап кына да калмыйсың, әйме. Хәзер бит инде бу программаңда без күзәтәбез, син бер туктаусыз профессиональ бию күнегүләрендә эшлисең. Барсын да эшләргә, өлгерергә энергияне син каян аласың? Ул әйтәле безгә сер итеп кенә. Бу бию күнегү генә түгел, бу инде хәзер профессиональ эшкә әйләнде безнең бу бию турында әйткәндә, безнең шушы сезоныбыз башыннан бирле без инде бу куелган режиссерлар белән эшләнгән зур программаны без инде быел чыннан да бию белән бергә бәйләп барам. Мин бер тигез кызлар белән тырышам биргә. Мөмкинчелегем булганга кадәр. Чөнки әле җырлап та, биеп тә бу бик авыр. Әмма ләкин мин инде күнектем хәзер баштарак сентябрь айларында әле башланып җибәргәндә минем һәрвакыт тыным кысылайды. Хәзер инде ул көндә эшләгәч бер үк эшне барсы да яхшы. Хәтиге спортсмен кебек көндә тренировка эшләгән кебек. Шуңа күрә миңа хәзер уңайлы эшләргә, уңайлы җырларга да бирергә дә көч энергияны бит халык бирә. Кичә без Актанышта булдык. Аңан алда без Чаллыда булдык. Безнең әле хәзер менә өстәмә концертларыбыз башланды. Яңадан. Чөнки без инде бер кат Уфага да килеп кайткан идек. Чаллыда да булган идек, Казаннарда да булдык. Әмма ләкин безнең менә тамашачыларыбыз шундый күп ки, без шушы өстәмә концертларыбызны куеп, тагы да яңа көчләр туплап, программабызны тагы да яхшырак шомартып, инде без яңадан килеп җиттек. Һәм менә шушы безгә моңарчы килгән тамашачыларыбыз биргән көчне без шулай туплап йөртәбез. Шуңа күрә көч шунда, үзем дә тырышам, теге бирешмәскә авырлыкларга, ой, мин йокламадым, мин ашамадым, ичмәдем дип торсаң, әлбәттә синең кайфың булмаячак һәм эшләргә дә кайф булмаячак. Шуңа күрә һәрвакыт позитив булырга тырышам, һәрвакыт кешеләр белән аралашып, алардан энергия алып, алар безгә күч биреп торалар. Һәрбер кеше, күрешкән кеше безгә үзенең изге теләкләрен җиткезә. Менә шуның белән көч алып, канатланып яшибез. Ой, рәхмәт, Гүзәл. Әле дә инде без сиңа матур гына үзең теләгәнчә әзерләнеп сәхнәгә чыгуын телибез. Рәхмәт сиңа вакытыңны бүлгәнең өчен. Илдар, менә күп саны тамашачыларның соравы буенча оештырылган Уфадагы концертыбыз бик шаулап гөрләп бара. Син үзең икенче чыгышыңны башларга тамамладың. Әмма ләкин әйтергә кирәк, Илдар, син бу программада бик сирәк чыгыш ясыйсың, әз җырлыйсың. Сәбәпләре нәрсәдә? 15 ел дәврендә безнең 13 тапкыр 13 яңа концерт программабыз булды. Әйтергә кирәк, 2 ел без эшләмәдек, билгеле сәбәпләр буенча. Шуңа күрә 13 ел эчендә безнең концертның менә барышы, сценарий төзелеше, җырлар инде саны шуларак теге без яртыга ничектер 50-га 50 эшлидек Гүзәл белән. Уртак дуэтларыбыз, шулай җырларны бүлеп инде. Но быел менә минем шунда үземнең теләгем булды. Бу минем теге эшләргә теләмәгәндән түгел. Гүзәлгә күбрәк игътибар бирәсем килде. Гүзәлнең киемнәрен күбрәк күрсәтергә, Гүзәлнең җырлары күбрәк булсын дип. Моңа күрә көчне туплап Гүзәлгә бирергә булдым. Инде чыннан да ул
70%, 80% концертның бүтін ауырлығы йөгі аның үстінде бұйыл. Илдар, сезнең бу программагызда музыкантлар юк. Ничек сез шулай эшләргә уйладыгыз? Бұйыл минем карашым шундай булды. Берсе дә булмасын, без барлык көчне ташладык үзебезгә. Аның авырлыгы шунда ки, монда мөхлибат итеп булмый. Әлбәттә монда эшләргә кирәк 100%. Ничек дигәндә, барлык күз музыкантларга да төшмей, анда да төшмей, гел синдә генә. Бүтән күзнең явын син алып торырга тиешсең. Бу беренчедән авыр әйтергә кирәк. Менә шушы юклыкны халык сизмәскә тиеш. Әйтик, ул шушы юклыкны сизеп, менә музыкант. Менә син сорамасаң, аны башка кеше сораган кеше булмады. Сезнең музыкантларыгыз коясың дигән кеше булмады ел дәврендә. Бәлки сораганнардыр 180 концерттан 2 урында. Безнең элеккеге музыкантларның туганнары. Даими рәвештә киләсе елга карарбыз. Мин яратам үзгәреш булган. Мин яратам нидер яңалык булган. Мин яратмыйм шаблон буенча эшләргә. Мин яратмыйм стереотиплар буенча эшләргә. Безнең карашыбыз шундый теге, без үзебез беләп чыгарабыз. Безнең менә программада булган юморлар, алар берсе дә берәр анекдоттан алынган түгел. Алар махсус язылган. Сез аны башка бер кайда да ишетмисез. Менә күз алдыма китер. Париж. Через Мамадыш. Чикаго через Чекмагыш. Лондон через Авдон. И даже Буффало через Уфа. Уфа Менә сез итеп кенә әйт әле, тормышта гүзәл нинди хатын кызыл? Гүзәл халкы белән бердән бик ягымлы, икенчедән бик таләпчән, өченчедән бик җитез, дүртенчедән ягымлы. Ул менә әйтеп бетергесез, ни өчен дигәндә, тормыш булгач төрлечә булырга кирәк. Әйтик, менә шушы без елмаеп кына, ярар инде дип кенә утырсак, тормышлар алга китми, үзегез беләсез, шуңа күрә тырышырга кирәк. Ансын эшләргә, монда өлгерергә тормыш менә график, тормышның графигы безнең шундый тыгыз, безнең йокларга вакытыбыз калмый. 4 сәгать, 5 сәгать менә көндә шул 4-5 сәгать, 4-5 сәгать белән йөрибез инде без. Ел дәвамында. Елна без бер тапкыр ял итәбез, менә январь аенда, анда бер 10 көн, 15 көн ял итәбез. Гүзәл, менә синең күлмәкләреңә килгәндә, алар һәммәсе шундый матур, зәвыклы, чагу. Син үзең аларны уйлап чыгарасыңмы, әллә инде стилистлар белән ишетәсеңме? Менә концертны караган кеше булса, алар күрәләр инде безнең әзрәк театральләштерелгән концерт программабыз. Шуңа күрә безнең менә җырларга ничек туры килә, биюләргә ничек туры килә, костюмнарны без шулай сайлап эшлибез инде. Гомумән бу костюмнар барсы да мин үзем уйланылган, үзем миңа ничек ошый, шулай эшләнгән, дизайнерлар белән бер рәттә әлбәттә. Шуңа күрә без инде теге сезон башланганнан бирле аның 3 ай алдан уйлый башлыйбыз ул хакта, җырларга туры китереп. Шулай менә бу костюмнар инде хәзер инде утны да суны да күрделәр инде. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимовның концертының алып баручылары Рөстәм Салихов һәм Наил Мөбәрәкшин. Егетләр, хәерле кичләр. Сәләмсез. Концерт башланырга бары тик санаулы минутлар гына калып килә. Ничек сезнең настройлар дип әйтикме инде? Гомумән бу концерт программасы бик үзенчәлекле, анда хәтта чын әтәч тә бар, шулай бит? Әлбәттә. Сценарийны кем язды? Бергәләп яздыгызмы? Кемнең идеясы булды? Бу идеяны без шундырсан әйткәндә бергәләп яздык без аны. Ул армашып, тырмашып. Уйлар да бар, һәрбер концертта тагын истәлеп бардым, менә бергәләп җыелышып, уйлашып, әлбәттә инде иң беренче Гүзәл белән Илдар, аларның самый зур массовый идеялары булды инде. Без әзрәк просто поддержали. Үзебез туда дияргә дә була. Каждый концерттан, каждый зрительдан килеп чыкты ниндидер көлкеле хәлләр. Кызыграк үзебез дә теге шаккатабыз. О, менә бу әйбер кызы икән. Әйдә шуны бүген эшлибез. Бу иртәгә булмаса, аны эшләмибез дип, аны читкәрәк куябыз. Кызык әйберен табабыз да без. Шулай бер калабыз. Yakınlar sarılsa, dünya tügereklene, teleklerini izlesin bugün. Sizge delisi kiler, selametlik sağlık el taşıtırsın. İleriniz her şah baykanlı bulsun, şatlıkta ve hepte bu yemli jirde. Tatlılıkta yaşarlar, selametlik sağlık el taşıtırsın. İleriniz her
Ничек сезгә бүгенге концерт Гүзәл Уразова Илдар Хакимовның тамашасы? Бик әйбәт концерт, прям замечательный концерт. Очень нравится. Так, мы первый раз, конечно, но нам понравилось. Очень, да. Бигрәк яхшы концертлары, икесе дә бар килгәннәр, шундый матур җырлайлар. Бик ошады концертлары, нык яхшы концертлары. Һәр вакытта да аларның концертларына киләбез, яратабыз Гүзәл белән Илдарны. Бик матур без гел киләбез аның концертына, гел карыйбыз. Тагын көтеп калабыз, тагын алдагы елларда да шулай күрергә язсын. Очень хорошие песни, красивые. Очень нравится. Не попали в том году, не получилось на концерт, но в этом году обязательно пришли. Также будем еще раз приходить. Икісін де бек құттықтаймыз, гүлдәрні күтіп аламыз. Олар бізге бек ұшый. Илдар, әміне қызларығызға келгенде, Эллари һәм Камила, қайсысының холқы гүзәллікін ашаған? Безнең уртанчы кызыбыз Камилә әнисенә охшаган. Ул тышкы кыяфәте белән һәм холкы белән дә охшаган. Дигәндә Эллари бигрәк тә миңа охшаган инде. Беренче кызыбыз ул тышкы кыяфәте дә, холкы буенча да миңа охшагандыр. Тынычрак ул шундый. Икенче кызыбыз инде Камилә, ул шундый шигәйтем инде. Әнисенә кайсы охшаган дисәгез, ул энергичный, ул тик тормас. Аңа бар нәрсәне белергә кирәк. Шундый гел менә йөгереп сикереп тора инде ул безнең. Аннан соң аның шундый модница ул безнең. Инде битеп модница. Ул күлмәк кирәк. Ул миңа әти, әйдәле, кая барыйм кызым? Мине магазинга алып бар, кибеткә алып бар ди. Нәрсәгә кирәк соң да әйтәм сиңа. Миңа күлмәк кирәк иде ди. Менә аңа киндер сюрпризда кирәкми, уенда кирәкми, бер нәрсә кирәк, миңа күлмәк кирәк. Әти менә шундый күлмәк кирәк. Ул кибеткә бара, күлмәкне үзе сайлый, менә монысы миңа килешә. Гүзәл, менә без Илдар белән сер итеп кенә сөйләшеп киттек инде. Син әйтеп кит әле. Илдар ул тормышта нинди ир, нинди әти, нинди кеше ул гомумән? Тормышта ул бик гади, бик сөйкемле, бик ярата безне ул барыбызны да. Ул балалар өчен үлеп торучы әти, гаиләдә тырыш кеше. Шул ук вакытта төрле мизгелләр була. Ул һәр вакыт сиңа менә терәк булырга риза булып торган кеше. Менә иңен куеп торырга ул һәр вакыт иң беренче. Ул минем өчен яртылаш яши бу дөньяда. Чөнки мин аның игътибарын сизәм, күрәм. Ул һәр вакыт әйтә, мин сиңа юл бирәм дип, шуңа күрә ул һәр вакыт менә шундый миңа тугры булып калган кеше. Һәр вакыт минем тугры дустым, ирем, балаларымның әтисе, театрыбызның директоры. Гомумән бик яхшы кеше. Хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары, шуның белән безнең Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовлар белән сәяхәтебез тамам. Сезнең дә күңелләрегезгә безнең йөргән җирләребез, фикерләребез, әңгәмәләребез, концерттан репортажларыбыз ошагандыр дигән ышанычта каласыбыз килә. Әлбәттә, инде бу искитмәле матур, талантлы, күркәм гаиләгә киләчәктә дә иҗади уңышлар, сәламәтлек һәм инде шушылар яраткан тамашачысының мәхәббәтенә сөенеп, кыйнып яшәүләрен телибез. Мин тапшырына әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезнең һәммәгезгә мәхәббәт һәм күңел тынычлыгы теләп киләсе чыгарышларында көтеп калам. Сау-сәламәт булыгыз. Пока-пока.